Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Юл ватылып беткәндә йөреп булмый. Үзә бистәсендә яшәүчеләр ишек алды юлын төзекләндерүне сорый. Сабан туе якынлаша. Татарстанның төп милли бәйрәмнәренең берсенә шәһәр ничек әзерләнә? Шәһәрдә шәһәрара рейслар ясаучы җәмәгать транспортын тикшерү узды. Шара барышында пассажирлар ташу өлкәсендә кирәкле документлар булу-булмавы, автобусларның техник торышы һәм конструкциясенә карата таләпләрне үтәү тикшерелде. Тулырак хәбәрчебез материалында. Работаем в городе по маршрутным автобусам и работаем на выезды из города по междугородним перевозчикам. У нас зарегистрировано 7 ДТП. Это практически на уровне прошлого года. Машина йөртүчеләрне тикшерү рейды иртә таңнан башланды. Бу вакытта шәһәр-ара һәм вакыт автобуслары актив йөри. ЮХИДИ хезмәткәрләре шалдан баручы барлык җәмәгать транспортын йөртүчеләрне туктатты. Автобус операциясе кысаларында юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуга юл куймау максатларында пассажирлар ташуның сыйфаты тикшерелә. В ходе рейда проверялись наличие необходимых документов у водителей, техническое состояние транспортных средств, а также технические средства контроля режима труда и отдыха водителя. За время мероприятия было выявлено 57 административных правонарушений, из которых 35 совершены водителями автобусов. Иң еш кагыйдә бозулар булып, төзек булмаган транспортны файдалану, машина йөртү таныклыгыннан башка автомобиль белән идарә итү, куркынычсызлык кайышын эләктермәү, пассажирларны ташу өчен документлар булмау тора. Автобус операциясе 18 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләр ишек алдын юлын төзекләндерүне сорый. Шалытова телерадио компаниясының кайнар элемтәсенә битараф булмаган шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Алар Зәб бистәсенең 18:40 йорт янындагы юлдан канагать түгел. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Зәб бистәсенең 18:40 йорты янындагы юл инде 3 елга якын начар хәлдә дип сөйли бирде яшәүче Альберт Нургатин. Алар чокырларны үз көчләре белән ямарга мәҗбүр. Ну, состояние дорог, как видите, сами здесь ужасное. Хотелось бы, конечно, чтобы дороги отремонтировались, потому что, может, даже заметите, мы уже закладываем какими-то кирпичами, вот что отбивается, мы закладываем, чтобы как-то уменьшить. Юл тырышыннан җафа чигүчеләр бер машина йөртүчеләр генә түгел, бала арбалары белән йөрүче ата-аналар да уңайсызлыклар кичерә. Ну, неудобные дороги. Здесь она, во-первых, узкая, 2 коляски даже проехать не могут. Ну, кто-то же должен за эту дорогу отвечать, я не знаю даже. Вот. А сколько лет она уже такая? В прошлом осенью начал уже все колеи тут. Машиналар йөрү өлешен ремонтлау идарәче компания вазифасына керми дип аңлаттылар Ремжилстрой оешмасында. Юллар республика программасы кысаларында төзекләндереләчәк. Хотелось бы отметить, что данная дворовая территория жилого дома 1840 поселка Зябь, насколько нам известно, включена в перечень для выполнения работ в рамках республиканской программы «Наш двор», в которую в том числе входит восстановление и развитие дорожной сети внутри дворов. Реконструкциялан ителгән йорт яны территорияләре исемлеге басыла торган двор.татар сайты мәгълүматлары буенча 18:40 йорты ишек алды бу сезонга программага эләкмәгән. Ремонт алдагы елларга планлаштырылган. Капитальный ремонт дорог во дворах проводится в рамках республиканской программы «Наш двор». Указанный двор не попал в этом году в программу. Однако заметим, что программа действует до 2024 года. За это время все дворы будут приведены в порядок. Ямочный ремонт будет проведен сотрудниками МУПАД. Информация до них уже доведена. Ишек алларында чокырларны ямау кайчан башкарылачагы әлегә билгеле түгел. Автомобиль юлы предприятиесе вәкилләре аңлатканча, эшләр төп урамнарны һәм квартал эчендәге юлларны реконструкцияләүдән соң башланачак. Лилия Гатина, Арина Шамина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шалыда яр буе паркын төзекләндерүнең беренче этабы бара. Төзүчеләр урманга керү өлешендә эшлиләр. Спорт сарай тукталышыннан алып урманга кадәр җәяүлеләр һәм велосипедчылар өчен яңа юллар сузылачак. Ерак түгел ял итү зонасында булдырырга ниятлеләр. Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Хәзер эшләрнең кызган мәле моңарчы яңгырлар комачауласа, хәзер эшләр тизрәк бара дип прораб Фәрхәт Зөбәеров. Тиздән биредә яңа юл салыначак. Разложить щебень, песок, забетонировать, сверху положить асфальт, поребрики установить и брусчатку на него потом укладывать. Но если погода позволит, то за месяц сделаем. Спорт сарайы тукталышына урманга кадәр җәяүлеләр һәм велосипедчылар өчен яңа юллар салыначак. Урман янында кафе оештырып, эскәмияләр куеп ял итү урыны ясарга ниятлиләр. Велосипедларны прокатка бирү пункты да үз урынын алыштырачак. Нас будут переносить туда, это ладно.
но какой-то период времени мы не сможем работать, потому что это придется убирать. А пока нас туда заселят, пройдет полгода, наверное, точно. То есть зимний сезон вот у нас уже пропустится, то есть лыжников у нас не будет. То есть это наработанные клиенты, которых мы, в принципе, теряем. Паркны тәртипкә китерү кысаларында биредә яктырткычлар урнаштырырга, бәдрәф, шулай ук этләр уйнату мәйданчыгы да төзергә ниятлиләр. Везде же есть и скамейки, и зоны отдыха. Приходить, тут же даже посидеть практически негде. Так ведь? Это хорошо, да, для города, ну, чтобы молодежь развивалась, спортом занималась. Яр буе парк реконструкциясының беренче этабына республика бюджетыннан 150 миллион сум акча бүлеп бирелде. Икенче этап киләсе елда башланачак. Анда күл буен тәртипкә китерәчәкләр, балалар һәм спорт мәйданчыкларын булдырачаклар. Лилия Хабибжанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолуда Сабан туйына әзерлек барам. Татар-башкорт халкының милли бәйрәменә санаулы көннәр калды. Ул 18 июнь көнне Яр буе парк мәйданында һәм ипподромда үтәчәк. Бәйрәм чаралары иртән сагат 10-нан башлана. Сабан туй кунаклары өчен Хәсән Туфан проспекты территориясендә кечкенә авыл әзерләнде. Җын эрләү, мунчасы бөркесе ясау буенча мастер-класслар көтелә. Биредә кош-кортлар, кәҗәләр дә булачак. Шулай итеп авыл мөхите тулысынча күрсәтеләчәк. Ворота вон построили, вот эти вот, в деревенском стиле. Но не как в деревенском стиле, ну, современный, более уже самый такой интересный. Сами продизайнеры, сами все, строители, сами работают. А вот здесь тоже арка будет. Төп чаралар узачак мәйдан территориясендә тәртипкә китерелә. Биредә утыргычларны төзекләндерәләр, тирә-юньне чүп-чардан арындыралар, ярыш бәйгеләр өчен җиһазлар урнаштыралар. Театральләштерелгән тамаша сагат 11-дә башланып китәчәк. Сабан туйның иң күңелле өлеше милли көрәш. Быел абсолют батыр, тәкә һәм автомобиль белән бүләкләнәчәк. Кичкә шәһәр халкын мавыктыргыч концерт программасы көтә. Бәйрәмгә Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты Гүзәл Уразова чакырыла. Сабан туе исә фейерверк белән тәмамланачак. Бүгенгә шулар иде. Мин Арина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 20 по 25 июня. ТЦ Грин, 1-й этаж.